Хайырлы кеш, сіз Мөслим телевидениесін қарайсыз. Эфирда бізде қонақта сәхифесі. Тапшыруыбыздың бүгінгі қонағы социаль яклау бөлігі жетекшісі Гүлнар Расих кызы Фаткуллина. Хайырлы кеш, Гүлнар Расиховна. Хайырлы кеш. Районда халыкны яклау мәсьәләләренә, социаль яктан яклау мәсьәләләренә бик зур игътибар бирелә. Һәм социаль яклау хезмәткәрләрен халык, райондашлар беренче чиратта нәкъ менә өлкәннәргә ярдәм буенча күз алыйдыр. Менә бу өлкәннәргә ярдәм юнәлешендә һәм инвалидларга ярдәм юнәлешендә районда нинди эшләр башкарыла? Социаль яклау бөлеге нинди эшләр башкара? Җәмгыятебез нинди генә үсеш юлында булса да, бүгенге көндә кайгыртуга мохтаҗ кешеләребез бар, булган һәм инде ул булачак. Һәм инде шушы өлкәдә безнең инде социаль хезмәт күрсәтү оешмалары районда 5 оешма эшләп килә. Алар инде социаль яклау бүлеге, республика матди ярдәм күрсәтү үзәге, Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге, картлар һәм инвалидлар йорты, һәм инде эш һәм мәшгульлек үзәге. Һәм инде әлеге оешмаларда барлыгы 107 хезмәткәр социаль хезмәт күрсәтә. Һәм инде барлык халыкны борчыган, кызыксындырган, бүгенге көндә актуаль булган өйгә йөреп социаль хезмәткәрләр хезмәтеннән кулланучылар соравына тукталып үтәсем килә. Бүгенге көндә инде безнең авыр тормыш хәлендә калган, үзен карый алмаган, чит кеше тәрбиясенә мохтаҗ булган өлкәннәребез бихисап, алар инде урын өстендә ятучыларга ашатып, ризык әзерләп, урын өстен алыштырып, күнегүләр ясатып, аларның инде ничек тә булса тормышын яхшыртуга хезмәт куялар дип әйтсәк дөрес булыр. Бүгенге көндә инде әлеге хезмәттән безнең 227 өлкән кешебез файдалана. Шулай ук яшьләре 65 яшьтән югарык булган өлкәннәребезне район үзәгенә махсус машина белән диспансеризация үтәргә алып килүдә оештырылган. Бу хезмәттән инде бүгенге көндә 648 кеше файдаланды. Нинди очракта социаль хезмәткәр билгеләнә? Шул караучысыз калган очрактамы, ширләгәндәме? Пенсия яшендәге ялгыз яшәүче яки инде инвалидлыгы булган ялгыз яшәүчегә социаль хезмәт билгеләнә ала. Узак вакытлы карау системасына кергән өлкәннәр өчен үз-үзен карый алмаган очракта безнең инде социаль хезмәткәрләр сиделка дип атала инде, алар инде бу очракта бушлай карала. Әлеге хезмәттән инде бүгенге көндә 96 кеше файдалана. Калган хезмәтләр безнең 442 федераль закон нигезендә, алар инде елда министрлар кабинеты тарафыннан расланып, түләүле тарифлар нигезендә хезмәт күрсәтелә. Һәм инде шуны да әйтеп үтү кирәк, безнең инде 3нче ел рәттән Яшьяллы шәһәрендә урнашкан содействие оешмасы квота нигезендә 10 өлкән кешебезне, урын өстендә ятучы өлкән кешебезне бушлай хезмәт күрсәтеп, аларга инде социаль хезмәткәрләр социаль хезмәтләр күрсәтә. Шул ук вакытта безнең түләүле хезмәтләр дә бар, әйме? Әйе, түләүле хезмәтләр дә каралган. 442 федераль закон нигезендә безнең инде түләүле хезмәтләр исемлеге расланган. Алар инде министрлар кабинеты тарафыннан елда раслана. Һәм инде пенсионерның кеременә ул карап, ул инде өлешчә түләү һәм инде тулайым түләү булырга мөмкин. Һәм инде шулай ук өстәп әйтәсе килә, бүгенге көндә махсус хәрби операциядә катнашкан егетләребезнең гаилә әгъзаларына мохтаҗлыгы буенча социаль хезмәткәрләр бушлай карала. Социаль хезмәттән файдаланучы өлкәннәребез балалары тарафыннан күрмәгән хөрмәтне күрәләр. Кайсы гына өлкән кешегә барсак та, алар инде безнең тарафка, социаль хезмәткәрләр тарафына бик зур рәхмәт сүзләре җиткерәләр. Шулай ук шушы урында районыбызда урнашкан картлар һәм инвалидлар йорты турында да әйтеп үтү кирәк дип уйлыйм. Чөнки инде язмыш кочагына ташланган ялгыз яшәүче өлкәннәребез әлеге йортта тәрбияләнә. Бүгенге көндә әлеге йортта 50 кеше хезмәт һәм тәрбия ала. Бу йортта инде бары тик үзенең хезмәтенә тугры калган, үзенә бурыч итеп куйган хезмәткәрләр генә тиешенчә тулайым күләмдә шушы халыкка социаль хезмәт күрсәтә ала. Гөлнар Расиховна, шул ук вакытта сез мохтаҗларга, ярдәмгә мохтаҗларга кирәкле әсбапларны, җайланмаларны, мәсәлән, шул инвалид креслоларында биреп торасыз дип беләбез. Андый хезмәт тә бар бугай. Бүгенге көндә Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә прокат дип әйтәбез инде, шушы хезмәт күрсәтелә. Анда инде безнең техник чараларны прокатка биреп тору каралган. Монда инде безнең култык таяклары,
креслолар, матраслар, урын өстендә ятучыларга кирәк яракларны прокатка биреп тору каралган. Шулай ук инде инвалид балаларга да әлеге хезмәт күрсәтелә. Һәм социаль яклау бүлеге аша төрле санаторийларга, төрле тернәкләндерү үзәкләренә юлламалар да бирелә. Менә бу юлламалар кемгә каралган һәм аны үзенең шулай ук шартлары, таләпләре бар кебек. 60 яшькә җиткән ир-атлар һәм инде 55 яшькә хәтле җиткән хатын-кызлар әлеге хезмәттән файдалана ала. Әлеге хезмәттән файдалану өчен инде бүлеккә килеп гариза язарга кирәк һәм инде документлар тапшырырга кирәк. Әмма дә ләкин үзенең тәртибе бар. Бүгенге көндә инде әлеге чиратка басу өчен пенсионерның кереме һәм инде милке исәпләнә. Милек, керем нинди булырга тиеш? Милек дигәндә инде без өйләр, җирләр һәм инде машиналар исәпкә алына. Әгәр дә ялгыз яшәүче булса, милек 80 квадрат метрдан артмаска тиеш. Әгәр дә инде ул гаилә белә тора икән, бер кешегә 40 квадрат метрдан артмаска тиеш. Шушы критерийларга туры килә икән инде пенсионер санаторий белән файдалана ала дигән сүз. Гөлнар Расиковна, сез авыр тормыш хәлендә калган гаиләләр белән дә эш алып барасыз. Менә бу категориягә кемнәр, нинди гражданнар керә һәм аларга нинди ярдәм күрсәтелә? Без бүген ата-ана вазифасын тиешле дәрәҗәдә үтәмәүче гаиләләр турында әйтми кала алмыйбыз. Без төрле оешмалар, администрация вәкаләте, яшьләр бүлеге, мәгариф, сәламәтлек саклау бүлеге, мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә эш алып барабыз. Кеше әтиәниләрне инде дәвалануга җибәрәбез, эшкә урнашырга ярдәм итәбез, төрле психологик, педагогик ярдәм күрсәтәбез. Шулай ук инде аларны төрле тәрбияви чараларга чакырабыз. Гаиләнең шартлары белән һәрдаим танышып торабыз, төнге рейдларга чыгабыз. Әлеге эшнең төп бурычы булып балаларны гаиләдә калдыру тора. Шул ук вакытта бүген балалы гаиләләргә ярдәм чараларын да сез күрсәтәсез дип беләбез. Бүгенге көндә авыл җирлегендә 3 елдан да ким яшәмәгән 25 яшькә хәтле беренче бәбиен алып кайткан әниләргә 100 мең сум акча каралган һәм инде шулай ук 29 яшькә хәтле 3нче һәм аннан да күбрәк бәбиен алып кайткан әниләргә 200 мең сум акча алу мөмкинлеге бар. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк, 3 яшькә хәтле балалары булган гаиләләргә дару алу өчен 10 мең сум акча күчерелә. Яңа туган балалы аз керемле гаиләләргә кирәк яраклары булган комплектлар алу мөмкинлеге бар. Шулай ук инде безнең 2022 елдан газ кертүгә бәйле булган чыгымнарга субсидия алу мөмкинлеге бар. Шулай ук инде гариза нигезендә бүлеккә килеп мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук инде әйтеп китәргә кирәк, күп балалы гаиләләргә 18 яшькә хәтле яки инде көндезге бүлектә укып 23 яшькә хәтле белем алса, әлеге гаиләләргә инде субсидия льготы каралган. Шулай ук инде яңа төр түләү дип әйтергә инде бүгенге көндә 3 аннан да күп баласы булган гаиләләргә әгәр дә инде бала көндезге бүлектә түләп укыса, 30%-ын түләү өлешенең 30%-ын кире кайтарту мөмкинлеге каралган. Шулай ук инде көндезге бүлектә Татарстан уку йортларында укып бәби алып кайтучы яшь әниләребезгә дә түләү каралган. Алар авырга узып 12 атна дәвамында исәпкә бассалар, аларга инде бер тапкыр 100 мең сум бирү каралган. Әмма дә ләкин инде шуны да искәртеп үтү кирәк, әлеге санап үтелгән ярдәм чараларын шәхси, һәр кешенең шәхси гаризасы нигезендә бүлеккә биреп тапшыру алу мөмкин. Һәм менә бу газлаштыру мәсьәләсендә ярдәм бөтен гаиләләргә дә кагыламы һәм бөтен чыгымнар да исәпкә алынамы? Әлеге субсидияны хәрби хәрәкәт ветераннары, аларның гаилә әгъзалары, беренче, икенче группа инвалидлар, күп балалы һәм инвалид бала тәрбияләүче гаиләләр һәм гаилә кереме җан башына 19 меңнән ким булган гаиләләргә бирелә. 100 меңгә хәтле субсидия бирү каралган, әмма дә ләкин чыккан чыгымнарга тиешенчә чеклар, документлар тапшыру мөмкин. Гөлнар Расиковна, соңгы елларда фәкыйрьлек белән көрәшү дигән термин гамәлгә керде. Менә бу юнәлештә социаль яклау бүлеге нинди эш алып бара?
Гражданнарның реаль керемнәрен арттыру һәм инде ярлылык дәрәҗәсен 2 тапкыр киметү өчен социаль контракт дигән дәүләт хезмәте эшләп килә. Аз керемле гаиләгә яки инде ялгыз яшәүче гражданнарга төп эшкә урнашкан очракта 4 ай дәвамында 17547 сум субсидия өлгәтә дип әйтәбез инде бирү каралган. Шулай ук инде үз мәшгульлек әгәр шәхси эшмәкәрлек ачкан очракта 350 меңгә хәтле ярдәм алу каралган. Шулай ук инде шәхси ярдәмче хуҗалык алып бару өчен 200 меңгә хәтле мал алу өчен, терлек азыгы әзерләү өчен субсидия алу каралган. Дәүләттән социаль ярдәм алу өчен бердән-бер шарт булып мөрәҗәгать иткән кешенең яки гаиләнең җан башына уртача кереме яшәү минимумыннан түбән булырга тиеш. Bütün sorularga da azmı күпме ачыклык кертик шикелле. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, Гөлнар Расиховна. Авыр эшегездә, җаваплы эшегездә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Бүгенге кунагыбыз социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Расиховна Фатхуллина булды. Сезнең белән саубуллашабыз. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.